Кәрим қора. Біреуге біреу керек. Икенші кисәк. Зөлфия Әлмәттәге эшчеләр бистәсендә дөньяга килде. Зәп-зәңгәр күзле, шолқандай тоза идең бәләкәй шагында дип искә ала иде мәрхүмә әнисе. Тәпи киткәч тә, абыйлары белән урамда чабып йөргәндә кирпеш иеменә абынып егылган. Анысын Зөлфия үзе хәтерләми. Якыннары сөйләүләре буенча гына белә. Эштән кайткан әти-әнисе хәрәкәтсез яткан кызларын күреп шакката. Ике абыйсын кайышлап, сорау алырга тотыналар. Малайлар нәрсә? Йөгереп килдек, Зөлфия кирпечләр өстендә ята иде. Торгызырга азапландык, тормады. Апкайтып караватка салдык дип, күз яшьләренә иелеп сөйләп бирәләр. Иртән иртүк әтисе кызын больницага алып китә. Төрлечә тикшерәләр табиблар. Бүлмәдән бүлмәгә йөртәләр, рентген, тагын ниндидер аппаратлар ярдәмендә карыйлар. Күренеп торган үзгәрешләр тапмыйлар. Төрлесе төрлечә сөйли. Уртак фикергә килә алмыйлар. Нәрсәләр генә сөйләмәсеннәр, кызыкайның аяклары хәрәкәтсез кала. Кара кайгыга калган әти-әнисе кап-кап дарулар алып, кызларын күтәреп кайтып китәләр. Шул вакытлардан белә башладым икән Зөлфия үзен, ул чаклар аның хәтерендә ак халатлы кешеләр арасында яшәү булып сакланып калган. Елның күп вакытын ул төрле хастаханәләрдә үткәрә иде. Табиблар, шәфкать туташлары да йөзгә чибәр, озын алтын чәчле, шат күңелле кызчыкны үз күрәләр, иләреннән тәм-томс алып киләләр, сөеп, яратып кына торалар. Башка төрле тормышны күз алдына китерә алмый иде Зөлфия. Бары көненә әллә ничә тапкыр кодаган уколлар, куелган системалар, ачы дарулар газапка сала иде аны. Аякларының хәрәкәтләнгәнен ул бөтенләй хәтерләми. Йөреп китүнең нинди булганын күз алдына да китерә алмый. Әмма үзе белән бергә ятучыларның тып-тып йөрүләренә көнләшеп карый иде. Әнә ахирәтләре терелеп кайтып китә бит. Ул бердән-бер көнне караватыннан сикереп төшеп, үз өенә, абыйлары, әти-әнисе янына кайтып китәр әле. Кызның аңлашылмаган катлаулы чире турында кайбер врачлар диссертацияләр яздылар. Халыкара симпозиумнарда чыгыш ясадылар. Фәнни журналларда озын-озын мәкаләләр бастырдылар. Тик Зөлфиянең сәламәтлегендә алга китеш сизелмәде. Ясалган операцияләрнең саны 10-гә якынлашканда бер табиб күзгә күренерлек борылыш ясады. Зөлфия кечкенә култык таякларына таянгалап булса да атлап китте. Шатлыкларның чиге булмаган ата-ана кызларын тизрәк алып кайтырга ашыкты. Медицина өлкәсендә чәчләре чаларган карт хирург аларны ашыкмаска үгетләп карады. Кызыгызны йөгереп йөрер хәлгә китерәчәкмен дип антлар итте. Әмма башлары әйләнгән әти-әни ишетмәде карт табибның сүзен. Булай булгач йөреп китә инде Зөлфия дип инандылар. Чынлап та, берничә ел эчендә алга китеш сизелде. Ишендә тотынгалап булса да, йөри иде Зөлфия. Урамда эш тәгәрмәчле балалар велосипедында да җилдерә. Шулай да мәктәп яшенә кергәч, укытучылар аны игә килеп укыттылар. Бер яктан мәктәпкә кадәр ерак иде. Икенче яктан үз-үзен карарлык буламыни гарип бала. Әмма укырга бик өлгер булды ул, яхшы укыды. Кыз бала булгач, идә дә кул арасына керде, бәрәңге арчып пешерергә куйды, мүкәләп йөреп идәннәрне сөрткәләде. Ни әйтсәң дә, балачак вакыты күз белән каш арасы. Сизелми дә үтә. Үзенең башкалардан аерылып торганын артык тоймады да шикелле ул. Яшьтәшләре арасына кереп урамда булды, хәленнән килгәнчә уйнады, көлде. Кемнеңдер үзен кыерсыткан чакларында хәтерләми шикелле. Эй, ул чактагы уеннар, ахирәтләре белән таганда атынулар, эскәмиягә тезелешеп утырып, серләшүләр. Яшүсмерлек чорына кергәндә, үзенең язмыш тарафыннан кимсетелгән икәнен белә аңлый башлагач, кызыкай читләште иптәшләреннән. Һәр вакыт аңа жәлләп, яисә мыскыллап карый төсле тоела башлады. Гәрләнде.
үз эшенә бикләнде. Юк кына сәбәптән дә үксергә тотынды. Идәгеләрне күрә алмас булды. Шундый булганына әти-әнисен, туганнарын гаепле санады. Сүз кушкан кешеләргә энәләрен тырпайтты. Кичә урамда бергәләп уйнаган малайларга бүген егетләр кыяфәте керде. Култык таякларын сирәп йөргән сонсыз кызга читтән генә карадылар. Йомрыланып киткән ахирәтләре дә күбрәк чүпрәкләр турында сөйләшеп бизәнә-төзәнә башлады. Клублар, танцлар белән кызыксынды. Шау-шулы, музыка яңгыраган, мәхәббәт сөю хисләре уяткан очрашуларга аягын сирәп титаклаган ахирәтен ияртеп бармас бит инде башында акыллы булган кыз бала. Нинди егет күз салсын шундый парга? Кем биюгә чакырсын? Элекеге дуслары белән бәйләп тоткан җепләр шулай бер-бер артлы шортлап изелә барды. Авыр. Бик тә авыр иде ул чакларда Зөлфиягә. Нигә мин шундый? Нигә миңа гына бирелгән бу газаплар? Әнә шулай тыпырчынган йөрәге бераз урынына утырды. Акылы белән үзенә бирелгән сынауларны берничек тә үзгәртергә мөмкин түгел икәнен аңлады. Әмма шул килештә яшиләр ич кешеләр. Миңа да яңа баштан яшәргә өйрәнергә кирәк дигән нәтиҗәгә килде. Акыллы кыз иде Зөлфия. Күңеле дә изгелектә иде. Тәңре тазалыкны әзрәк бүлгән икән. Аның монда бер гаебе дә юк бит. Идәгеләр дә аңа гел яхшылык тели, әти-әнисе аны абыйларыннан ныграк та ярата әле. Күп вакытын өйдә үткәргәч, хәленнән килгәнчә бәйләмен дә бәйләде, чигүен дә чикте. Әнисенең иске зингер тегү машинасында тегәргә старып китте. Үзенә тиң ахирәттә тапты ул. Күрше урамда яшәгән Кәримәнең дә артриттан соң аяк-куллары тыңламас булып калган икән. Култык таякларына таянып эзләп тапты шуны. Дуслашып киттеләр. Яңа ахирәте пешеренергә бик оста булып чыкты. Ике кыз төрле ашамлыклар әзерләп плитә янында мәшкилделәр. Җиткән кыз матурмы, ямсезме ул? Акыллымы, җүләрме? Ябыкмы, юанмы? Сәламәтме, гарипме? Серле табигать кануннарына буйсынып, егетләр турында, егет белән кыз мөнәсәбәтләре турында хыяллана башлый. Ничек була икән ул ярату? Кочаклашу дигәннәре нәрсә була икән? Обау иреннәргә иреннәрне төрәп үбешәләр дә икән әле. Ничек инде шул мәхәббәтсез сиңа кагыла? Әле бер юрган астында йоклый диләр. Тагын әллә нәрсәләр уйлап бетерәләр. Ярыймы, ярамыймы? Мондый уйлар бер кыз баланы да урап үткәне юк әле. Шулар җилкендерә, дулкынландыра гүзәл затларның дулап типкән йөрәген. Кыш җиткәч, көтмәгәндә уйламаганда Зөлфия дә килеп ләкте шул мөгъҗизалы җәтмәгә. Кышкы көннәрдә кая гына бара инде ул. Шуңа күрә күп вакытын ялгызы өйдә үткәрә торган иде. Кайчакларда бераз күңел күтәрү өчен телефон аша башына килгән теләсә нинди номерны җыеп, таныш булмаган кешеләрне шаяртырга ярата. Ниндидер исемнәр әйткән була, төрле тузга язмаган сораулар бирә. Телефонны алган кемдер гаҗиз кала кызның сөйләүләреннән. Соңыннан Зөлфия ул сөйләшүләрне исенә төшереп, рәхәтләнеп көлеп куана. Бер вакыт телефонны тавышы буенча чалмалаганда егет кеше алды. Зөлфиянең җүләр сорауларына ачуланмады, киресенчә аның уенына кушылып китте, төрле кызыклар сөйләп күңелен ачты. Шулай озак кына сөйләштеләр. Кызның иртәгә дә шалтыратуына вәгъдәсен алгач кына трубканы куйды егет. Сөйләшә-сөйләшә уртак фикерләре барлыгын аңладылар. Нәрсәләр турындадыр кызып-кызып бәхәсләштеләр, бер-берсе турында көннән-көн күбрәк белделәр. Егетнең исеме Захит икән. Озак вакытлар иркенләп сөйләшә алуының да сире ачылды. Янгын сүндерүче булып кизүдә тора икән ул. Телефон аша сөйләшүләр Зөлфияны үзгәртте дә куйды. Үз башына игътибарлырак була башлады. Башкалар күрмәгәндә көзгедән озаклап үзенең йөз сызыкларын тикшерде. Бизәнергә, тизәнергә хирысланып китте. Берәр сәбәп чыгып, Захит белән сөйләшми торсалар, тәмам чиргә сабышты. Хыялында егетнең йөзен төсмерләргә тырышты. Ягымлы тавышын уйлап, хисләргә бирелде. Яз башланганда Захит һәр сөйләшкән саен очрашыйк дип ялынды. Син миңа ошыйсың, интектермә зинһар,
сыңар күз белән генә булса да күрим дип очрашу таләп итте. Төрле сәбәпләр табып, очрашу мизгелләрен озаккарак сузды кызыкай. Моңа кадәр үзара барысы турында да сөйләшеп беткән булсалар да, Зөлфия ниндидер эчке сиземләү белән үзенең зәгыйфлеге хакында Заһидкә әйтергә кыймаган иде. Әйе, озын кыш буена бер-берсенә берегеп бетте алар. Якын кешеләргә әверелделәр. Әмма егет аны шундый халәттә күрсә, нәрсә дияр? Шунысыннан бигрәк тә курка иде Зөлфия.